Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте барчабызга да ирешсен иде дигән теләктә үзебезнең имамнан сырык тапшыруын башлап җибәрәбез. Без инде сездә килгән бөтен сорауларны карап чыктык. Безнең редакторларыбыз, мөхәррирләребез иң кызыклыларын шушында булган бүгенге кунагыбызга инде әзерләп куйдылар. Мин дә озакка сузмыйча кунагыбыз белән таныштырам. Безнең яраткан кунагыбыз, яраткан хәзрәтебез Абдурахим Утыс Имани мәчете имам хатибы Ире хәзрәт Җиһаншин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум сәлам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәерле көннәр. Хәзрәт, инде менә безнең тамашачыларыбыз экранда булган адресларга, ул да булса Узнайм о имамы собачка huzur.ru һәм Instagram сәхифәбез Huzur медиага юллаган сорауларны без язып алдык, алып килдек студияга. Инде сезнең рөхсәт белән беренче сораудан башлыйбыз иншалла. Булайрак яңгырый. Хатын бала тапканда ире карыенда булу нинди хөкемдә дигән. Ягъни аның ире хатыны янында булу нинди хөкемдә? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ир белән хатын хәләл бер-бирләренә хәләл җифет булып саналалар никах белән әгәр дә яшәгән булсалар. Һәм әгәр дә шундый форсат була икән, хәзерге вакытта андый клиникалар бар әйтик, кайда хатын-кыз бала тапканда аның ире дә шул әйтик хатыны янында булырга мөмкинчелеге бар. Хәтта кайбер кардәшләребез шулай менә хатыны бала тапкач, шул вакытта баланы алалар, җудыралар да һәм анда шуннан ук исемне кушалар тизенә. Шундый очраклар да булган. Аның берендә ни юк дип уйлыйм. Беренди теге мәгъзуры, гынахы юк. Чөнки ул аның хәләл җифте. Әгәр дә никах белән бергә яшәгән булсалар, әлбәттә берендә ни юк. Әмма ләкин Алла сакласын, әгәр дә теге никахсыз рәвештә яшәеп тә ул хатын-кыз бала тапса, ул кешедән һәм ул әйтик хатын-кыз баланы тапкан вакытта әгәр дә аның янында булса, әлбәттә ул гынахка керә, зина. Чөнки Пәйгамбәрбез әйтә: "Ля тақрибу зина", зинага яклашмагыз, хәтта зина кылмагыз түгел, зинага яклашмагыз дип әйтә. Һәм шул әсбаптан алып, әгәр дә кеше, мәсәлән, гайри рәсми итеп тапкан бала янында, теге ул хатын-кыз янында була икән, ул гынахка керә. Күзе белән, акылы белән, ни белән ул гынахка керән була. Әмма ләкин әйткәнемчә, әгәр дә аның хәләл җифте булса һәм теге врачлар каршы килмәсәләр, чөнки хәзерге вакытта без менә күрәбез, пандемия вакыты, ковид белән авырыйлар, кеше төрле авырулар белән авырый ала. Шуңа күрә әгәр дә шул врачлар инде рөхсәт бирсәләр, каршы чыкмасалар, дин яктан беринде каршылык юк дип уйлыйм. Монда инде мөхәммәд шул теге партнерская роди дигән нәрсә икән белергә кирәктер дә инде шул кешеләргә һәм кайсы больницаларда кабул итәләр. Мәсәлән, шул сәйтмәшле бөтенесендә дә түгел. Чыннан да пандемия аркасында бик күп кенә андый услугалар бетте дә әле хәтта ки. Әлбәттә. Хәзерге вакытта бераз әгәр дә андый мөмкинчелек булса да шикләнергә кирәк. Ни өчен? Чөнки менә бик күп инде иштәбез, менә кай вакыт исем кушара да чакыралар балага. Больницадан чыкканнан әйтик сеңелдәшләребез, апаларыбыз әйтәләр, инде бала таптык, бераз авыр булды, теге баланы минем яныма тиздән бирмәделәр, чөнки бераз авыру ниләр булды дип. Шуңа күрә менә шул әйберләрдән бераз теге шикләнергә кирәк дип уйлыйбыз, чөнки ул беренчедән балага зыян килмәсен. Теге читтән килеп, кешенең әгәр дә бер авыру тидерсә, Алла сакласын, балага, яңа туган балага ул бик ни була ала, бик начар була ала. Шуңа күрә әгәр дә андый мөмкинчелек булса да хәзерге вакытта шикләнсәләр, ул теге эштән яхшырак булыр иде дип уйлыйм. Инде хәзрәт бераз ана бүтән төрле теге табигатькә чыгып китәбез сезнең белән хәзер. Булай дип яза безнең тамашачыбыз, дустым аучы, охотник, буш вакытта хайваннар тиреләреннән карашкы ясый һәм аларны сата. Мондый шөгыль исламда рөхсәт ителгәнме? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ул чучел дип әйтәләр бит инде, шулай бит, карашкы теге башларын алып нитәләр, шулай теге буланнарның башларын нитәләр, шикәртәләр. Идә тоту дөрес булмас, чөнки
Пeygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatlarının bir hadisi var. Eğer de ide тиге кеше рәсеме булса, путлар кебек шундый әйберләр булса, һәм бер идә әгәр дә тиге эт булса, ул җиргә рәхмәт фәрештәләре кирмәс дигән шундый пәйгамбәребезнең хадисе бар. Шуннан чыгып, әгәр дә кеше әйтик ул хайванның башын эшкәртеп, аны стенага элеп куя икән, инде мусламанлардан да бер юк. Теге ул очракта ул игә рәхмәт фәрештәләре күрмәскә мөмкин, һәм әйтик синең анда намаз укуларың ул инде бик четерекле булып чыга. Бик әгәр дә куйылмаса, аның теге сатуда бернидә ни махсуры юк, ул теге мал кебек бер тире кебек ул аны сата, ул бит инде хайван түгел, ул үлгәннән соң әйтик аның сөякләре теге рәвеше ни үзгәрә, һәм шуңа күрә ул инде бер ни була, бер шөгыль генә була, әмма ләкин аны идә элергә, бигрәк тә теге намаз укый торган бүлмәләрдә ул инде ни бик хупланмый, дөрес булмас. Инде монда шу сату турында сүз бар иде, минемчә инде шушы сатса ул бер ни кебек, бер шөгыль кебек, бер мал кебек, менә әйтик, кәсеп кебек. Тирене алып эшкәртә, шул тирене сата. Бу хайванның әйтик башын нитмичә, әйтик рәвешен бузмыйча, нитмичә, әгәр дә аны эшкәртеп, шулай итеп нитсә, сатуда бернидә ни юк, birinde etik eğer de ol halal bulgan tige hayvan bulsa elbette Allah saklasın eğer de tige kaban kebek şunday avga barıp şunday hayvanı nitse ol elbette haram tige yese buru yese tilki yese tige ayu kebek şunday yırtқыш hayvanların nitse ol elbette ni bula аны эшкәртү дә аны куллану да харам. Мәсәлән, кабанның башын әгәр дә кеше алып та ине асса Алла сакласын, ул инде бигрәк без мусламанларга килешми торган хәл. Башка әйтик милләтләрдә бәлкем аларның аучыларның иендә бардыр, әмма ләкин ауга барганда да аның шундый бер ни үзенчәлек бар. Әгәр дә син ауга барган вакытта ниятең игә халал булган теге мал апкайтым әле үрдәкме анда казмы анда теге яисә буланмы аның да бит ни бар усулы бар. Әгәр дә син ихтияр теге үзеңнең азарт өчен барасың икән, әйдәл мин аны үтерим әле әйтәсең икән, ул вакытта ул гынах. Син ул хайванның әйтик җанын алырга сиңа рөхсәт бирелми. Хакың юк. Әмма ләкин әгәр дә иңдә ашарга булмаса, ки Аллаһка шөкер хәзерге бүген көндә табыннарыбыз да мул, ризыкларыбыз да бар, Аллаһка шөкер. Әмма ләкин әгәр дә иңдә бер ни юк икән, теге ит, теге халал булган ит юк икән, вакытта рөхсәт ителә ауга барып халал булган хайваннарга, мәсәлән, пышый, яисә әйтик булан, яисә әйтик күрдәк, каз кебек шундый кошларга, хайванларга ауга чыгарга, аның да усулы бар. Анда да теге аткан вакытта кеше теге курокка баскан вакытта бисмилля Аллаһу акбар дип басырга тиеш. Әгәр дә ул ау хайваны әйтик син анарга ләктереп, мәсәлән, анарга аткан вакытта аны ләктереп, аның янына килеп, әгәр дә ул исән булса, син килгән вакытта бисмилля Аллаһу акбар дип аны теге боğazын кисеп, шулай итеп ул сиңа халал була. Менә шундый рәвешләрне дә без карарга тиешле булабыз. Бу бик мөһим. Менә сез йырткыч хайваннарга без ауга йөрмибез дип әйттегез. Тагын бер шундый ишарат бар, мәсәлән, авыллар. Бит инде безнең бар авылларда йорт хайваннары бар, йырткычлары бар, шундый тавыклар булсын, казлар булсын. Һәм кайбер авылларга якын урманнар бар, тагын нәрсә бар. Һәм алардан төлкеләр килә, гадәттә. Һәм шушы казларга куркыныч булып тора. Бу очракта шул аучыларны чакырып, менә бу төлкеләргә инде чыннан да зыяны булган очракта, чөнки менә әйткән, ишеткәнем бар, 15-шәр казны алып китте дип әйткәннәр бар. Мондый очракта аларга дәшергә ярыймы? Ярый. Ул вакытта әгәр дә ул безнең иминлегебезгә зарар китерә икән, ул вакытта рөхсәт ителә андый йырткыч хайваннардан арынырга ярый дигән шундый фикер бар.
яғни аларны үтергә ярый. Әгәр дә ул синең хайваннарыңа, хайванларына әгәр дә зарар китерә икән, яғни турыдан-туры куркыныч булганда ярый. Инде аңлашылды, бу сорауга да җавап табылды бугай. Менә инде монда бер миңа бик яхшы шундый сорау очрады әле. Яны үзем укыгач әйтәм, әлхәмдүлилләh әйтәм, Ирек хәзрәт килә бүген, ничектер исеменә җисеме туры килеп тора торган шундый сорау хәзрәткә нәкъ менә туры килә. Гышыр садакасы һәм фидер садакасы нәрсә белән аерылалар дигән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Гышыр садакасы ул безнең әйтик бакчабызда үстергән малларыбыздан бирелә торган елда әйтик әгәр дә безнең мөхиттә елда бер мәртәбә урожай алабыз. Әйтик бәрәңге булсын, бодай булсын, яисә әйтик суган, кәбестә булсын, уннан бер өлешен без менә һәр елны һәр шул җыган әйтик малларыбыздан уннан бер өлешен мискиннәргә, мохтаҗларга, фәкыйрьләргә тарату ягыннан бирелә торган садака түре. Гышыр закаты дип әйтәбез, закатның бер төре. Һәм икенчесе без әйттек, нинди? Фитр садакасы. Фитр садакасы да ул да булса, ул Рамазан аена бәйле, Рамазан белән бәйле. Һәрбер акыллы мусульман кеше, әйтик, ирекле кеше Рамазан айындагы тоткан уразасын Раббым кабул итсен дип, Рамазан айының соңында ул сөендерү садакасы дип әйтелә. Аны мохтаҗларга, мискиннәргә, фәкыйрьләргә Рамазан бәйрәме алдыннан бирелә торган садаканың төре. Фитр садакасы, сөендерү садакасы дип әйтәләр икенче яктан халык арабызда. Аны бәйрәм намазына без мусульманнар бирергә тиешле. Хәтта әгәр дә хатын-кыз балага йөкле икән, ул бала өчен дә ул фитр садакасы бирелергә тиешле, менә шул фәкыйрьләргә, мискиннәргә аның исеменнән дә бирелергә тиеш. Мәсәлән, өйдә шул бала, ул бит ураза тотмыймы, бабайлар бар, әбиләр бар, олы яшьтәге, инде аларның сәламәтлеге юкты, шул уразаны тотыра. Алар тотмадылар ураза, алар да фитр садакасын бирәләрме? Әгәр дә алар мусульман булса, һәм аларга да бирергә тиешле. Иң кимендә инде безнең менә диния назараты ягыннан билгеләнә һәр елны Рамазан ае алдыннан гөләмәләр шурасы белән казият утырышлары була. Менә шул утырышларда әйтик бер карар алына, менә гышыр садака, теге фитр садакалары күпме, закатлар нисабы күпме һәм башка мәсьәләләр ачыклана. Менә шуларга карата инде без менә мөхәмәлә кылабыз. Аны халыкка да әйтәбез, менә шул гөләмәләр шурасындагы казият утырышындагы булган карарларны, һәм анда инде билгеләнә, мәсәлән, 100 сум фитр садакасы бирелә һәрбер теге урта кешедән. Әгәр дә кеше закат бирә ала икән, теге бай икән, ул вакытта ул үзеннән һәм үзе балалары исеменнән, хатыны исеменнән, аның карамагы астында булган әхилләр исеменнән әйтик 600 сумга хәтле шул садаканы һәрбер кешедән мискиннәргә, мохтаҗларга, фәкыйрьләргә, укучыларга, динебез юлында булучыларга, теге һәм бурычка батучыларга, аларның исәбенә менә шул садаканы бирә. Ул инде Рамазан айына хас булган фитр садакасы. Рамазан айының тышында әйтик, Рамазан бәйрәменә килеп тә садака бирмичә, аннан соң Рамазан бәйрәменнән соң инде чыгуга әгәр дә садака бирәкән, инде ул шул бартик ул садака гына була, фитр садакасыннан булмый. Фитр садакасыны аны әйтик, менә шул Рамазан бәйрәменең кайчан бирә башларга ярый һәм кайчан аны менә Рамазан айына кирде кеше. Карый аның мөмкинчелеге бар, акчасы бар, малы, мөлкәте бар, Аллага шөкер. Ул хәзердән үк аны алып, әйтик, әзерләп, аны әйтик Рамазан ае эчендә дә тарата ала. Но аның срогы бар, шиге бар, менә Рамазан айының менә гаеткә барган хутта, гаеткә барган вакытта андагы әйтик мискиннәргә, мохтаҗларга да тарата ала. Аның тышында, мәсәлән, мәдрәсәдәге булган шәкертләргә дә бирә ала. Ки безнең, Аллага шөкер, бик күп мәдрәсәләребез бар. Россия Ислам университеты бар, һәм шундый дини уку йортларга хафызлар укый торган үзәккә барып,
менә бу минем фитра садакам дип, яисә бу минем зәкатым дип үзенең менә шул өлешен чыгара ала һәм үзенең өстеннән ул бурычын төшеп Рамазан аена да исән-имин итеп бәйрәмгә ирешә ала иншалла. Инде бер тапшырда шушы гашыр садакасы турында сүз киткәч, безгә тамашачы язган иде. Мин фитра садакасын әбигә бирә аламмы, үземнең әбиемә дип. Шундый бер ни бар, кагыйдә бар. Әгәр дә син бай икән, синең әниң дә бай. Синең әтик балаларың да бай, синең карамасында булган кешеләр дә бай булып саңла, әгәр дә син бай булсаң. Бай булган кеше нинди кеше булып саңла динебездә, әгәр дә аның нисабы 85 грамм алтынга тең була икән, 85 грамм алтын һәм аның өстеннән ул вакытта ул кеше бай булып саңла. Ул закат бирерлек дәрәҗәгә килгән кеше дигән исәпкә килә. Һәм шул кеше әгәр дә аның дәванисе бар, әнисе, әтисе булса, үзе туган әтисе һәм әнисе, үзенең баласы, үзенең карамагында булган балалары, аларга ул садака бирергә тиешле түгел. Садаканы бирәләр мохтаҗларга, мискиннәргә. Минем әтием мохтаҗ, әтием мискин дип әйтү ул кешегә гынах була. Нишен син, чөнки Аллаһ Тәгалә сиңа байлык биргән, синең әтиң, әниң алар шулай ук та бай булырга тиеш. Әгәр дә син бай икән, син һәм синең балаларың һәм синең әтиеңнәрең бер тигез, алар шулай синең кармагың астында булып, алар да бай рәвешендә саналалар. Һәм без менә шул теге параллельны сузарга тиешле булабыз. Бу бик мөһим. Әгәр дә инде син аларга алган әйберләр ул синнән синең урысча әйтәләр, мы не обязаны, мы должны дип әйтә. Теге үзеңнең әтиң, әниң алдында син ул бурычыңны тиешлесең, үтәргә тиешлесең. Бу синең өстендә бурыч булып тора. Минем әтием мискин, әтием фәкыйр, анарга инде мин садака бирсәм буламы? Юк. Бирмә. Бирергә синең хакың юк. Син аларны шулай да карарга тиешле. Ул синең вазифаң. Менә шул. Инде шуннан да авыр тема кебек теге тыелган иде башында. Менә әкренләп аңлаткач, бөтен бер үз урынына кайта шул. Шуннан да. Инде шуннан да әгәр дә шушы гашыр булсын, фитра садакасы булсын, нинди генә садакалар төрләре булмасын, авырлыклар тыясыз икән, языгыз, конкрет яза аласыз. Менә бу очракта нәрсәшләргә, бу очракта нәрсәшләргә һәрберсен аерым карап китербез иншалла. Инде сезнең рөхсәт белән хәзрәт икенче сорауны бирәсем килә. Берәр төрле җиһазны рассрочкага алу гынах булмасмы? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ул әгәр дә әйбер, әгәр дә анда процент юк икән. Чөнки без беләбез, процентка бирергә, процентка алырга, процентны кулланырга харам безнең нигездә. Шуңа күрә бер җиһазны алган вакытта аның бит сезнең аңлашма договор ясала. Сезнең белән ул әйтик кибет белән сез арасында, кеше белән кибет арасында һәм әгәр дә анда шул хәтле процент түләнәчәк, шул хәтле ни биреләчәк дип әгәр дә бар икән анда гыйбарә, ул харам булып тора. Нишләргә? Менә мәсәлән, әйтик кеше бер телефон аласы килә, мисал өчен әйтәм, яисә машина аласы килә, һәм бу очракта менә минем беразны акчам бар. Ну, җитми. Нишләргә? Ул вакытта аның беренче ысулы, әгәр дә синең теге дусларың бар, туганларың бар икән, якын дусларың бар икән, аларга мөрәҗәгать итеп, менә дустым шулай машина аласым килә, шуның хәтле акчам бар, шуның хәтле җитми, бирә алмассың икән. Һәм мин сиңа аны теге тиешле рәвештә, мәсәлән, билгеле бер вакыт эчендә аның кире кайтарып бирермен дип, шундый әгәр дә вәгъдә бирә икән дусларына. Андый очраклар бар. Ул вакытта рөхсәт ителә. Әмма ләкин юк, син менә ничә 100 мең бир акчаны, менә шуның хәтле машинаның бәясе мәсәлән 1 миллион, син менә 500 мең сум бир, аннан соң әле аның теге бурычларын, процентларын, ниләрен үтәсең дип, ул вакытта ул харам булып санала. Алла сакласын. Ул динебездә катгый рәвештә тыелган. Инде мәсәлән бер төрле кибет эчендә да рассрочка, ягъни процентсыз итеп бирсә, ки безнең хәзерге вакытта
андай мөмкинчелекләр юктыр дип уйлыйм мин. Чөнки ул бар тик мөселманнар арасында гына нисез процентсыз алыш-верешләр тиге шун мәгънәдә бар. Тиге рәсми рәвештә тиге безнең дәүләтебезнең асыл ниенә караганда процентсыз бер нинди дә тиге сделкалар, килешүләр юк. Менә мәсәлән, кайбер кибетләрдә чыннан да рассрочкага дигән әйбер бар. Һәм инде мәсәлән шалтыратып бик каты теге безнең шундый кардәшләребез бар. Алар инде шартларны белергә телиләр. Ничегрәк икәнен һәм шундый чираклар булганы бар. Бу чыннан да рассрочка дип әйтәләр. Ягъни сез бер нинди дә артык түләмисез. Ул вакытта Ләкин бер ягы бар икән, хәзрәт, шундый бер кызык ягы бар икән. Мәсәлән, бу айда түли алмадым ди. Ул вакытта нәрсә дип сорыйлар инде теге. Мәсәлән, якында соңгы айда түли алмадым. Бу вакытта нәрсә диләр инде? Бу вакытта инде афу итегез, процентлар куела диләр. Менә шуның өчен безнең әгәр дә мөмкинчелегебез бар икән, ул мөмкинчелекне кулланырга кирәк. Дусларыбызга, якыннарыбызга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр дә ул мөмкинчелеге икән, ул бераз сабыр итәргә туры кирәк. Тагын да яхшырак булган вакытларда, тагын да әйтик башка шартларда насыйп булыр әле дип дуга кылырга кирәк. Һәм әлбәттә моның тагын бер ни бар. Менә Пәйгамбәрбез әйтә, алейһиссалату вассалам, Вакия сүрәсен укыгыз ди. Кем Вакия сүрәсен укыса, Аллаһ Тәала аны факирлектән ерагайта, менә бәрәкәтен бирә. Һәр көнне Вакия сүрәсен укысагыз, җәмәгать, ул сезгә тагын да ям бирә. Сезнең зикрләрегезне арттырсагыз, теге субханаллаһи вәлхамдулиллаһи вә ла илаһа илляллаһу ва ла хавла ва ла куввата илля биллаһил азим. Теге ниләрне, зикрләрне, намазларны аларга күбрәк әһәмият бирсәгез, һәм Аллаһ Тәала сезгә күрәсез, Алла бирсә бер көнне шундый бер ишек ачып, сезгә ул ниъмәтләрне бирә, теләгән ниъмәтләрне. Бу дөньяның ниъмәтләрен дә, ахирәтнең ниъмәтләрен дә бирәчәк иншаллаһ. Шулай ук тагы мәсәлән шундый чираклар бар. Пар менә никах кылдылар ди, никах укыдылар ди. Һәм инде берсе бер районнан, алар Казанга күченеп килә. Казанга күченеп килделәр, гаилә булып яши башладылар. Шулай ук торак мәсьәләсе бит инде бу чиракта килеп басачак. Бу кешеләр мәсәлән снимать итеп торалар ди инде бер фатирны. Бер көнне ипотека алырга булдылар ди. Менә андый кешеләргә нинди киңәш бирәсез? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бик шитреклек мәсьәлә. Бик шитрекле. Әмма биредә алмыйча булдыра алмый, чөнки ул бүгенге көндә шитреклеге актуаль, әйе. Кайбер галимләр әйтүенчә, ипотекаларга дөрес саналмый, харам дип әйтелә. Икенче яктан без теге карыйбыз яшьләр хәзерге вакытта аларның теге яшәү шартлары, аларның теге акчаларын булып булмаулары, әлбәттә ул теге менә элек биргән сорауга да терәлеп килә, чөнки әгәр дә акчасы булмаса ничек түли? Һәм менә хәзерге вакытта без күрәбез, теге судебный приставларның ниләрен, теге кайбер фатирларны кире алалар. Ни өчен? Чөнки яшьләрнең түләргә акчалары булмый. Яисә бер эштән чыгалар, икенче эшкә урнаша алмыйлар. Гаиләләрдә низахлар башлана, теге таркашулар башлана, гаилә таркала, балалар ятим кала, әтисез, әнисез. Шундый менә ниләргә китерә бу механизм кызганычыгыз. Әгәр дә әтигез, әнигез булса, дип әйтәм, алар белән бергә булыгыз. Алар белән бергә бер түбә астында яшәгез. Кайбер шундый яшьләр була, әтисенең, әнисенең коттеджлар бар, зур коттедж, 2 этажлы зур коттедж, шунда әтисе белән, әнисе белән икәү утыралар. Шунда сыешмыйлар. Сыешмыйлар. Балалары тик Казанда үзләренә квартира снимать итеп йөриләр. Хәтта әтисе, әнисе Казанда торалар, үзләренең йорты белән. Әйтәбез, әгәр дә әтигез, әнигез исән булса, алар белән бергә булыгыз. Аларның бәрәкәте белән Аллаһ Тәала сезгә иминлек бирә, сезгә тынычлык бирә, сезгә күп проблемаларны юкка чыгара. Теге квартплата мәсьәләләренә, ипотека түләү мәсьәләләренә. Икенче яктан, юк, без мустақил булырга телибез. Без әнибез алдында теге без дә улы яшькә килдек. Инде без айрым яшишебез килә дип, бәлкем ул да дөрестер дә, әмма ләкин әти әнибез әгәр дә исән икән, аларның хәйр дуасын алып калу
без балаларга бик мөһим. Бик мөһим. Әгәр дә алар исән икән, алар белән бергә булыгыз, алар белән бергә бер түбә астында яшәгез, аларның бәрәкәтеннән файдаланыгыз. Алар вафат булсалар, аларны да дугадан ташламагыз ди. Алар белән бергә булыгыз, дугаларыгызда аларга дуга кылыгыз, искә алыгыз, алар белән бергә булыгыз дип әйтә. Хәзрәт, менә бу алдагы сорау инде теге ташны кайсы бакчага икәнен үзегез әйтерсез, ләкин шуннан да читтән карап торганда бу кешегә инде менә шулай күренә. Имамнар тарафыннан да, аннан соң үзебезнең халыкка дагы бу кеше игътибар иткән, ни өчен менә халык шулай итә икән, ни өчен имамнарыбыз булай итә икән дигән инде шулай бирмичә булдыра алмыйм, чөнки кеше без кызыксына икән, аңа җавап кирәк инде. Кайбер имамнарның килгән кешеләргә битарафлыгы, аз игътибар бирүләре аркасында динебезне өйрәнеп килүче генә кешеләрнең бу күренештән гайрәте чигә дигән. Ягъни менә әле генә өйрәнеп килә кеше динне, килә мәчеткә, имам аңа аз игътибар бирә дип әйтә инде бу кеше. Һәм шуңа күрә бу кешенең, динне өйрәнүче кешенең гайрәте чигә дип әйтә. Аннан тыш дигән, шулай ук имамның үткәндәге хаталарын гел искә төшерәләр. Кайбер кешеләр, мәсәлән, ул хәзрәт үзе мондый иде. Хәзрәт үзе мондый иде. Шуңа алар бу сәбәпне мәчеткә йөрмәүләренә аклану итеп алалар. Мәсәлән, әйтәләр дә инде, бу хәзрәт үзе безнең белән элек шундый гөнаһлар кылып йөрде, хәзрәтне мәчеттә имә, мин инде беләм ичендә нинди кеше икән, мин шуңа күрә мәчеткә йөрмим генә дип әйтә андый кешеләр. Бу бирәк тә авыл мөхитендәме? Менә аеруча авылларда дигән бу хәлләрдә нишләргә дип инде безгә киңәш сорап язган кадерле тамашачыбыз инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дөрестән дә андый ширак бар, андый сүз бар. Без аны еш ишетәбез, хәтта авылларда менә ашларга чакыралар. Шунда инде әйтәләр, менә безнең бабайыбыз, безнең хәзрәтебез ул элек коммунист партиясында торадыр, ул шулай эшлидер. Хәзер инде карагыз, менә мәчеткә җыри, сакалын үстергән, мәчеттә җыри. Җәмәгать, әгәр дә ул мәчеттә хәзер җыри икән, димәк, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте анарга ирешкән. Пәйгамбәрбез әйтә, алейһиссалату вассалам, бер хәдисендә, ахыр заман алдында ди шундый кешеләр булырлар ди. Карагыз. Ахыр заман алдыннан шундый кешеләр булырлар. Алар начар гамәл кылырлар, начар тормыш яшәрләр. Әмма ләкин бер шундый бер вакыйга булыр һәм аларның хәлләре үзгәрер. Алар начарлыктан яхшы гамәлләр кыла башларлар һәм җәннәткә керерләр ди. Һәм ахыр заман алдыннан шундый кешеләр булырлар ди. Алар намаз укырлар, динебезне тотарлар, китапка иярерләр, изге гамәлләр кылырлар һәм шундый бер вакыйга белән бер аларның тормышлары үзгәрер, алар начар гамәл кыла башларлар һәм җәһәннәмгә эләгерләр, Аллаһ сакласын. Менә әгәр дә Аллаһ Тәгалә биргән икән, менә шул бабайыбызга элек ул председатель булган, колхозда җитәкче булган, коммунист булган, әллә ничә диннән ерак булган, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә анарга шундый форсат биргән икән, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә димәк аны ярата ул кешене. Һәм әгәр дә ул динебезне өйрәнә икән, сезнең дә теге ул динебез шундый күркәм, шундый матур, аны тотсагыз, аның әйтик ислам дине буенча гамәл кылсагыз, Коръән укысагыз, намаз укысагыз, әйтик ураза тотсагыз, изге гамәлләр кылырга тырышсагыз, Аллаһ Тәгалә аның тагын да ямен күбәйтә, тагын да матурайта тормышыгызны да. Чөнки мусламаннар идеаль түгел җәмәгать, ислам идеаль. Шуңа күрә теге ул шулай эшлидер, ул мәсәлән шундый теге аракылар эчеп, шундый начар җирләрдә җиридер. Ул әмма ләкин үзе теге мусламан булып санаган кебек була. Ул димәк ки, ул да мусламан, әмма ләкин ул гөнаһлы мусламан. Фасик мусламан дип әйтәләр. Аның да Аллаһ Тәгалә фәмән ямал мисқала зарратин хайран яра ва ман ямал мисқала зарратин шарран яра. Ул кылган һәрбер начарлык өчен аның өчен җавап бирәчәк, кылган һәрбер изгелек өчен аның өчен дә җәзасын алачак, җавап бирәчәк, җәзасын алачак. Шуңа күрә әгәр дә ул шундый әйтик үзе мусламан булып та әгәр дә шулай итеп үзенең гамәлләрен кыла икән, ул димәк ки аның кимчелеге бар. Ул димәк ки мусламан, ул фасик мусламан, гөнаһлы мусламан була.
Динебезне әгәр дә карасагыз, динебез күркәм. Шуңа күрә бутамаска кирәк. Менә бит әгәр дә ул шулай эшли икән, димәк ки динебездә дә хаша Алла сакласын, шундый динегез дә шундый икән дип әйтү бик ялгыш. Бик ялгыш. Шуңа күрә без аны тиге уйлаган вакытта да игътибарлы булып карарга тиешле менә шул фикергә. Әгәр дә ул яхшы юлга баскан икән, димәк ки Аллаһ Тәгаләнең хидаятына ирешкән, Аллаһ Тәгаләнең туры юлдан сыратул мустақим булган. Без дә намаз укыганда, Әл-Хам сүрәсен укыганда, истәгъфирулlah, ихдина сыратул мустақим, я Раббым, безне туры юлдан алып бар дип әйтәбез. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Ияка набуду ва ияка настаин. Без сиңа гыйбадат кылабыз, синнән насрыйбыз. Ихдина сыратул мустақим, я Раббым, безләрне туры юлдан алып бар дип әйтәбез. Менә шул безне туры юлдан алып бар дигән сүз, ул да инде амин дигән сәткә Раббым шул әйберләрне кабул итеп, бу кешеләрне дә менә туры юллардан алып бара һәм аларны хидаяткә ирештерә. Бу бик мөһим. Һәм без кылган һәрбер изгелек өчен ахиратта әҗрен алачакбыз. Алла сакласын, Алла сакласын, Алла сакласын. Һәрбер кылган начарлыгыбыз өчен дә әйткән сүзләребез, ишеткән әйберләребез турында, күргән начарлыклар турында, ашаган харам әйберләр өчен дә без һәрбер секунд өчен, бу дөньяда яшәгән һәрбер секунд өчен дә Аллаһ Тәгалә алдында җавап бирәчәкбез. Бу бик мөһим. Без аны күз алдында тотып, менә үзебезнең гамәлләребезне дә хасибу каблан тухасибу, үзебезнең гамәлләребезне Аллаһ Тәгалә безне үзенә чакырганча хәтле үзебезнең гамәлләребезне үлчәргә тиешле җәмәгать. Инде монда әле сорауның беренче өлеше бар иде. Кайбер имамнарның килгән кешеләргә игътибарсызлыгы, битарафлыгы бәрабәрендә динебезне өйрәнеп килүче кешеләрнең гайрәте чигә дигән. Менә моңа ничегрәк комментарий? Һәм ул бәлкем Аллаһка шөкер, менә безнең имамларыбыз, алар бик тәрбияле. Бик тәрбияле. Мин бөтенесе өчен әйтә алмыйм, әмма ләкин бәлкем шундый очраклар буладыр, бәлкем ул хәзрәтнең бәлкем ул көнне бик авыр көн булгандыр. Бәлкем аның теге мораль ягыннан, теге психология яктан, бәлкем ул җаназа ниткәндер, заткандыр, мәйет заткандыр, яисә бер начар бер вакыйга булгандыр. Шуңа күрә ул хәзрәт бәлкем ул кешегә игътибарын тиешлечә бирә алмагандыр җәмәгать. Шундай әйберендә сез менә нитегез, менә күз алдыгызга китерегез, менә кызганычка каршы кайбер авылларда бабайларыбыз бар. Алар теге һәм имам да, һәм муәззин да ул, һәм мәйет тә жуа, мәйет тә зата, исем дә куша, никах та укый. Менә шундый ниләр бар, шундый әйтик, бәлкем авылларда әгәр дә андый имамга раслысыз икән, әлбәттә аның менә шундый хәле була ала. Шуңа күрә сез инде аны кичерегез, чөнки һәр кеше имамның ролена керә алмый. Имам булу өчен дә бик күп әйтик сәләтләргә ия булырга кирәк. Психологик яктан, теге көч ягыннан, физик яктан. Шуңа күрә сез әгәр дә менә шундый имамга очрагансыз икән, аны кичерегез. Башка имамга барып, менә шундый гызрым бар, шундый әйберем бар дип, бәлкем тагын да аңлатсагыз, иншалла, бу икенче имам ул сезгә сезнең сорауыгызга, сезнең таләбегез булган сорауыгызга да җавап китерер дип уйлыйм. Ягъни имам булыр өчен гыйлем генә түгел, әйтмешли, күп факторлар кирәк. Күп факторлар. Менә кай вакыт була кешене, мәсәлән, чакыралар мәйет жуарга. Кеше вафат була, кинәт кенә вафат була, кемне чакыралар? Әгәр дә авылда башка кеше булмаса, имамны чакыралар. Имам килә, жуа, нитә, оештыра, мәйтен зата, ул бик авыр җәмәгать. Бик авыр. Бик җаваплы вазифа һәм бик авыр вазифа. Шуңа күрә без дә үзебезнең һәрбер вазифабыз өчен Аллаһ Тәгалә алдында җавап бирәчәкбез. Кай вакыт шундый була, вакытлар психик яктан теге имамларга ни була? Бик авыр була. Арылган була. Арылган була. Шуңа күрә аны да искә тотып, мин шуңа күрә сезгә киңәшем, әгәр дә сез әйтик ул имамның
җавабын ала алмасагыз, теге ислам динебезнең берәр тик мәсьәләсе буенча, ул вакытта Аллаһка шөкер, менә республикабызда 1500-дән артык мәчетебез бар. Казаныбызда гына менә 84-тән артык мәчетебез бар, әлхәмдүлилләh. Менә шул мәчеткә әгәр дә якын тагын бер башка мәчет булса, анда барып, анда имамлан ул мәсьәләне сорый аласыз. Һәм иншалла мин уйлыйм, сезгә имамлар да, башка имамлар да ул сорауларыгызга җавап бирә алырлар дип. Инде чыннан да Пәйгамбәребезнең хадисен искә алганда, без нидә булса бер кешенең эшенә 70 төрле аклану эзләргә тиешбез, әгәр дә инде аны да тапмасак, ул кешенең мин белмәгән сәбәбе бардыр диеп, иншалла ул эшне Аллаһка тапшырсак, хәерлерәк булыр. Инде үзебезнең адресларыбызда хәзрәт әйдәгез әле исләрне төшереп китик. Алар менә безнең экранда да бар. Әйтеп тә китәсем килә, ул безнең электрон адресыбыз uznaim.imamı@hazır.ru яки инде һәр кешегә дә таныш булган Instagram аккаунтлар бар, ул безнең Хузур медиа дип атала, шунда яза аласыз. Иншалла бергә укып, аларга җавапларны әзерләрбез. Ирек хәзрәт, инде сезнең рөхсәт белән алдагы сорауга күчсәк, авыру әтине кыз кеше карарга, юындырырга мөмкинме дигәндә? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, безнең вазифабыз, без балалар үзебезнең әтибезне, әнибезне карарга безнең өстебездә фарз булып тора. Әгәр дә кыз баланың, инде без беләбез, мәхрәм дигән әйбер бар, бала олайгач инде әти белән кыз бала арасында мәхрәм баулары теге барлыкка килә. Шуңа күрә, әмма ләкин әгәр дә ул әйтик кызның әнисе булмаса, әтисе авыр хәлдә булса, рөхсәт ителә әтисен җуарга, әтисен карарга. Чөнки бу безнең балаларыбызның өстендә булган ата-ана хакы, ата-анабызга карата булган изге мөхәмәлә кылуларыбызны, хәтта Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам, хәтта Коръәндә Аллаһ Тәала һәм Пәйгамбәрбезнең сөннәтендә безгә апачык итеп аны күрсәтә. Әти-әниләрегезгә үзегезнең шәфкать канатларыгызны җәегез, аларга әйтик уф дип әйтә күрмәгез, аларга ярдәм итегез, ярдәм кулларын сузыгыз дип безгә һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам үзенең хадисләрендә дә апачык итеп безгә әйтә. Шуңа күрә, әгәр дә ул әтисен җуарга әйтик бер кеше дә булмаса, туганнан яисә абыйлары яисә кини, ул вакытта рөхсәт ителә. Мин шундый очрак белән очрашканым бар. Бер 86 яшендә бер әбиебез бар иде, инде мәрхүм булды, орын җаннәттә булсын. Аның янына барып, теге хәлләрен белгәндә, ул әйтәдер, менә атнага бер мәртәбә улым килә, мин дә үзем җире алмыйм, кровать өстендә ятам. Һәм инде ул килеп мине җуа нитә дип, менә шулай әнисен җуатырган була. Чөнки башка бер кеше дә юк, туганы да юк, хатын-кыз да юк янында. Шуңа күрә инде ул вакытта мәгъзур итеп Аллаһ Тәала рөхсәт итә иншалла. Менә бу кыз балага әтисенең кайсы өлешләре гаурәт булып санала яки саналмыймы? Санала әлбәттә. Менә кендектән алып, аякның тезенең астына хәтле ул гаурәт булып санала. Әйтик, өстен җуып, нитеп, шулай әкртен генә карап кына теге гаурәтнең өлешенә кермичә аны җуала. Инде. Шуннан да бүгенге көн хакыйкать инде ул, шуннан да теге тулы булмаган гаиләләр дә бар. Әти яки әнисе булмаган гаиләләр дә бар. Инде андый кешеләргә Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирсә иде, һәм шушындай әйткән, менә шушында әйткән безнең киңәшләргә, насихатларга колак салып, алдагы көннәрдә дигән шушы ислам буенча, ислам кануннары буенча аның шикләреннән чыкмыйча, менә шул мәсәлән мәхрам дип әйттек, гаурәт дип әйттек, шушы терминнарны өйрәнеп, әгәр дә белмәсәгез инде бездән сорап, иншалла җавап кайтарырга тырышабыз. Шул кануннар буенча яшәргә насыйп булсын. Инде без дәвам итәбез. Ирек хәзрәт, менә шундый сорау. Рестораннарда дуңгыз ите һәм бәрәңгене бер үк майда кыздырганнарын белмибез. Бу чиракта аларны ашырга рөхсәт ителәме дигән. Бу инде мәсәлән, әгәр дә бер кайда хәләл кафелар юк дигәнне юк, алар керәләр гади бер ресторанга, заказ бирәләр бер караганда бәрәңгегә генә. Ләкин әйткәннәренчә инде дуңгыз булсын, дуңгыз булмасын, гомумән любой ит, который
Аллаһ Тәгалә исеме белән суйылмаган. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям хәтләр бер хадисендә әйтә: "Инна халалу байин ва инна хараму байин." Халал билгеле һәм харам билгеле. Ва байнахума менә шул халал белән харам булган аңлам арасында умурул муштабихат бик күп шубхалы әйберләр бар. Ла я'ламуһум аксару минан нас, кешеләрнең күбесе ул шубхалы әйберләрне белмиләр. Хәтта без мусламаннар арасында кызганычка каршы белмәүче кешеләр бар икәнен без шулай күрәбез. Нишләргә? Әгәр дә менә мондый кафе дигән теге оешмага барып, анда хәтта халал эшләнми, әмма ләкин аракылар бар, теге исерткеч әйберләр бар. Ул вакытта андый оешмалардан, андый кафелардан ерактырга кирәк. Чөнки иң кимендә ул шубхалы әйберләргә туры килә. Чөнки анда хәтта син дуңгыз ите ашамасаң да, әйтик, әгәр дә анда аракылар белән тәэмин итмәсәң дә үзеңне, янә дә андагы теге беләсең, харам ризыклар пешә, харам әйберләр таратыла. Ул вакытта аннардан шитә башка булган теге халал дип әйтеп, мәсәлән, мусульман кардәшләребез эшли торган кафеларга барып, бу дөрестән дә бездә ризыклар халал, итләр халал, без үзебездә мусульманнар, үзебездә намаз укыйбыз дип, әгәр дә шулай менә кафе яисә ресторан җитәкчесе шулай әйтә икән, һәм ул әлбәттә кафе булсын, ресторан булсын, әгәр дә халал дип үзен атай икән, аның сертификаты булырга тиеш. Һәм ул әгәр дә дини оешма ягыннан бирелгән сертификат булса, ул бар тик иткә генә түгел. Чөнки кай вакыт сорыйсың, мәсәлән, кафега барасың, беренди читтәге кафега, әйтә, "Безнең халал" дип әйтә. Әмма ләкин сорыйсың, "Кафегыз халалмы?" Юк, менә безнең итләр халал дип әйтә. Ну, ит халал булу, ул кафе харам булган ризыклар сатыла торган, яисә харам ризыклар пешә торган оешмада инде монда бик четирекле мәсьәлә. Әгәр дә ул халал булган ит, харам булган теге әйбер пешкән җирдә пешкән булса, мәсәлән, шул кастрюльдә аңанча дуңгыз ите пешергән булса, яисә харам булган ит пешергән булса, аннан соң шул итне, шул кастрюльдә халал булган итне шул кастрюльдә пешергән булса, ул уже шикле була. Чөнки Пәйгамбәрбез башка бер хадисендә әйтә, әгәр дә бер мусульман кешесе харам ризыкны ашаса, ул вакытта аның 40 көн ди дуасы кабул булмас ди. 40 көн җәмәгать, 40 көн без әгәр дә менә аны карасак, һәр көнне 5 вакыт намаз, 40 көнгә тапкырлас, 200 намазны Аллаһ Тәгалә безне кабул итә. Бит әле без бу дөньяда яшибез, беркем дә белми качан бу дөньядан чыгачак. Соңгы сулышларыбыз ничек булачак? Аллаһ Тәгаләнең кулында. Шуңа күрә әгәр дә без халал гына, халал ризыкларына безнең вазифабыз, безнең өстебездә бурыч булып тора, халал булган ризыкларны булдырга. Халал безнең Аллаһ Тәгалә безгә ихтияр биргән, акыл биргән, уйларга фикер биргән, һәм әгәр дә без халал булган ризыкны тәэмин итәбез икән, ул хәтта гыйбадат. Башка бер хадистә әйтелә, әгәр дә кеше 40 көн 40 көн әгәр дә халал булган ризыкны ашаса, Аллаһ Тәгалә аның тәненә нур бирә ди, һәм ул нур аның битенә дә чыга дип әйтә. Менә карыйбыз, әбиләребез, бабайларыбыз матур җавап җыри торган, матур бабайлар, матур теге түбәтәй киеп сакалын, мулаем шулай. Нитә Аллаһ Тәгалә аларга менә шул нур бирә. Нәрсә белән? Менә халал ризыклар белән Аллаһ Тәгалә шундый бәрәкәтлек бирә, ям бирә. Һәм әгәр дә кеше харам ризыкны ашаса, ул вакытта белегез, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә 40 көн ул кешенең дуасын кабул булмый, кеше гөнаһка бата һәм Аллаһ Тәгалә сәламәтлеккә дә зыян китерә. Менә ул кеше үзе сәламәтлегенә зыян китергән була. Хәзрәт, инде шушы нурлы өлештә әйдәгез, безнең бүгенге тапшыруны тамамлыйк. Инде безнең тамашачыларыбыз шушындай
тәфсилле җаваплар бүген ишеттеләр. Һәрберсенә дә шундый теге рәхмәт аларга караганнары өчен, безгә сораулар биргәне өчен, инде сезгә монда килеп, студиозга килеп җавап биргәне өчен сезгә зур рәхмәт. Аллаһның рәхмәте булсын. Без сезнең белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рәхмәт. Шөкранегез өчен рәхмәт. Амин шабысын. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, эфирда Имамның Сырык тапшыруы иде. Без сезнең белән булганга без бик шат, сез дә безнең белән булганга шатсыздыр дигән өметтә калабыз. Сездән сорауларны көтеп калабыз. Инде сораулар биргәндә шулай ук безнең җавапларыбыз турында фикерләрне әйтә аласыз. Теге тагын да төгәлрәк, тагын да күбрәк әйтегез дип язсагыз, без тагын да зуррак сөйләрбез, бәлки хәзрәтләребез белән. Шуңа күрә инде без нинди генә сораулар булсын, тәкъдимнәр булсын, аларны көтеп калабыз. Экранда булган адресларга аларны языгыз, кабул итәбез һәм җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде бүгенгә сезгә бары тик Аллаһтан сәламен җиткезеп, рәхмәтен җиткезеп, бәрәкәтен теләп саубуллашасыбыз килә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.